Татарның батыр улы. Гади исем. Бары тик 4 хәреф. Немец төрмәләрен ул күргән. Туган илле, туган халкы өчен гырур килеш елмайып үлгән. Тоткынлыкка язган шигырьләрен. Кешкенә җинтек кал туплый. Гильотина, үлем машинасы, гомер юлананын тамамлый. Үзе киткән. Әйжаты қалған, исіміңні жырға салабыз. Татарының син мәңгі өлмәс олы. Бізге әлгі Муса ағабыз.